Габдулла Тукай. Театр имени балета. Кто рисовал его? Кто его модернизировал? Ишеттегезме, Казанга Тукай кайткан. Тукай кайткан? Әйе, Тукай кайткан. Кем әйтте? Бер мосафирдан ишеттем. Юлда бергә булганнар. Менә шатлык. Әйе, Казанга кайткан. Ко мне обращаются с эти фотографии. Не надо смеяться над нашим Габдулла Тукаем. Это наш Пушкин. Соң ул Апуш мин булам ич инде. Габдулла Тукаев. Ну, посмотрите, не надо модернизировать, цифровать Тукая. Я Хода, менә сиңа пәрәмәч. Әй, шайтан. Утыра бит, ә? Зур кунак. Җегетләр, килегез. Ни хәлләрегездә? Нишләп йөрисез? Кешеләр белән йөремеш. Менә Уральскидан туган авылыма кайтам ич. Солдатка каралырга. Нинди солдат? Сезгә янына барырга, сез менә шунда Казанга килергә тиеш. Министерство культуры, комитет по культуре, посмотрите, что они вносят, что они рисуют, что они преподнесли. Мин трамвайда. Шулчак безнең карашлар очрашты. Бер генә мизгелгә. Гомер озынлыгына тиң мизгел. Мин гашыйк булдым. Ну, так изобразить нашего Тукая. Ну, понятно. В строительных ботинках там и, ну, Понятно, же исторически, понятно. как его встречали уже. Он на Уже скамье- обсуждали с Минкультом этот он не се- вопрос. не, ну давайте мы доведем его до логического конца. Давайте, наводите. Мы с, Не ну понял, вот с как давайте. заместителем председателя Ахметовым этот вопрос, он говорит, уже обсуждали с Министерством культуры. Хат язып җибәрегез. Ну, Давай. Мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең. Дәүләт Советында карала торган эш түгел инде. Аның ул кичә режиссеры Айдар Җаббаров әле күптән түгел генә Путин стипендиясенәме, премиясенәме лаек булды. Ул инде бик өметле, безнең бик талантлы режиссер, яшь. Ул үзенчә күргән Тукайны. Без инде совет вакытыннан теге менә андый милли каһарманнар һәйкәл сыман күз алдына китерергә өйрәнгән. Ул төрлечә булырга мөмкин. Менә ул шулай күргән. Хамаев киләсе елга үзе әзерләр дә, ул үзенчә күргән Тукайны тәкъдим итер.